Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Кым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты, танылган җырчы Зөлфия Шакирова. Зөлфия ханым, исәнмесез? Исәнмесез. Сез профессионал җырчы, Зөлфия ханым. Ике тугандаш республиканың халык артисты. Бу тормышта менә мин шушы сәхнә юлын дөрес сайладым микән дип уйланган вакытларыгыз бармы? Үзегезнең менә эшчәнлегегездә ничектер читтән күзәтәсезме, карыйсызмы сез? Беләсезме, Данил әфәнде, мин бу сорауыгызга булай дип җавап бирер идем. Һәр бер кеше яшәгән вакытта шундый итеп яшәргә тиеш. Үзе вакыт үткәч, гомер үткәч, үзе эшләгән гамәлләр өчен артка борылып карагач, үкенмәслек һәм уялмаслык булсын иттереп. Менә мин бер вакытта да әйтер идем, бер кемне дә юкка үпкәләткәнем дә булмады. Тамашачылар алдында да мин үземне теге ничек әйтер идем, гаибем юктыр дип әйтәсем килә. Чөнки һәр вакытта репертуар сайлаган вакытта да мин бер вакытта да кемгәдер ярга тырышып кына я заманага сылтап репертуар төзегәнем булмады. Минем эчке халәтем ничек куша, минем нинди җырларга күңелем бара, мин һәр вакытта репертуарны шулай төзедем. Һәм һәр вакытта иң беренче репертуарны сайлаган вакытта да иң беренче мин җырның сүзләренә игътибар иттем. Һәр вакытта ошамаган җирләрен, хәтта шул шагыйрьләрне табып, сүзләрен алыштырып, үзгәртергә тырышып, менә шулай иттереп, халыкка барып җитәрлек булсын дип. Безнең бит халык гадилекне ярата. Син гади булсаң, ана халык та сине ярата. Һәм шуңа күрә халыкка барып җитсен өчен, халык аны яратсын өчен, ул халыкчан булырга тиеш. Менә минем, әлбәттә, бәлки сез әйтәсездер теге, артист булуым минем юкка түгел микән, бәлки мин башка профессияны сайлаган булсам, бу сукмагыз сезнең теге гел дәвамлы шул турдан гына бару юнәлешендә булдым, әллә сукмактан барган шакта ниндидер уйлар да кергәләдеме башка? Дөрес барам микән бу сукмактан дигән? Беләсезме, мин нинди генә профессия сайлаган булсам да, мин ул эшне җиренә җиткереп башкарыр идем. Әйтәләр бит, ир-егетләргә 70 төрле һөнәр сайласа да бик аз дип. Ул хатын-кызга да кагыла. Менә мин үзем игезәкләр йолдызлыгы астында туганмын. Ике кеше миндә утыра. Бер юлы мине шәүт сүгә инде һәр вакытта. Бер юлы да син 8 эшне башкарасың ди. Мин шуннан да үзем турында укып караганым бар. Минем булай дип язганнар. Бер юлы 10 эшне башкара торган кеше бу дип. Йолдызлык буенча. Йолдызлык буенча. Шуңа күрә кайсы гына эшкә алынган булсам да, кайсы гына өлкәдәге профессия кешесе булсам да, бит һөнәриясе булсам да, мин улны җиренә җиткереп башкарган, ул эшне җиренә җиткереп башкарган булыр идем. Әмма ләкин мин менә шушы үземнең җырчы булуым белән мин бик бәхетлемен. Беренчедән мин сәхнәсез тора алмыйм. Сәхнә безне артистларны яшәтә. Артист ул ширгә сабыша. Әгәр дә сәхнәгә чыкмый тора икән, минем хәтта шундый хәлләр булган да, аны артистлар да күп вакыт күргәләделәр. Менә сәхнәгә чыгарга минем инде скорыйлар чакыртып әйбит, теге янда уколлар кадап торалар әйбит. Инде чыкма инде сәхнәгә диҗәүит инде. Я сәхнәдә егылырсың, авырсың дип шундый иттереп, юк, чыгам мин әйтәм. Чыгам, тиз генә киенәм дә чыгып китәм. Аны кеше белми дә, тамашачы сизми дә кала. Чөнки безнең шундый иттереп укытканнар, бит шундый мәктәп үткәнбез. Тамашачы бит билет алып,
концерт қарарға, томаша қарарға келе, матурлық көрге, güzellik көрге келе бит. Нешегенде, мен шықтым, мене шықмасқайды дейінді, мен шерлейдім енді, деген әйбір болырға тиіш. Томашашы сәхне артының кухнясын көрге тиішту. Яғни ішкі жауаплылық енді бұл. Мене шондай тәрбие алғанбыз біз, шондай мәктеп өткенбіз. Біз военныйлар кебек, солдатлар кебек. Шуңа күрә. Әле біз Зульфия ханым, менә бу сәхнәнең бу үзенчәлекләренә дип әйтик, мен бу тарихларына тагын әйләнеп кайтырбыз әңгәмә барышында. Беләсез, менә бүгенге көндә генә түгел, гомумән югары минбәрләрдән дә, трибунадан да бәхәсләр вакытында да без еш кына ишетәбез. Мәдәният, сәнгать, культура, спорт ул сәясәткә бәйле булырга тиеш түгел, сәясәттән аерым читтә торырга тиеш дигән сүзләрне. Менә әмма ләкин бүгенге безнең чынбарлык моның киресен дә күрсәтә, ни дәрәҗәдә мәдәниятның, сәнгатьнең, спортның сәясәткә бәйле икәнендә. Бүгенге көндә әгәр дә без искә алсак, безнең спортчыларыбыз халыкара бәйгеләрдә катнашудан мәхрүм. Сәнгатькә кисәк, кайбер сәнгать әсәрләребез, кайбер сәнгать кешеләребез безнең кайбер илләрдә инде тыелды, аларны яңгыратырга ярамый, аларны укырга ярамый дип әйтик әйеме. Менә бу нисбәттән караганда җыр сәнгате ул безнең җәмгыятьтә ни дәрәҗәдә, нинди роль уйный? Һәм җыр сәнгате ул сәясәттән башка гына яши ала микән? Менә мин булай дип җавап бирер идем. Без бит шундый ук сәясәтчеләр, җырчылар. Безнең бит телебезне шушы артистлар яшәтә түгелмесең, шагыйрьләр, артистлар, җырчылар, монда бит җырда бит кергән көй, сүзләр авторы бит, композитор һәм моң. Менә Илһам абый Шакировлар, менә Әлфия Павзаловалар, Фәрида апа Кудашевалар. Элекке заманда мондый теге телевидениеларда булмаган бит. Әмма ләкин пластинкалар бар иде бит. Бүтән ил буйлап, бүтән татар дөньясына шушы пластинкалар таратылган бит. Безнең бит әле чит илләрдә һаманда аларны яратып тыңлыйлар. Һаманда бит бүгенге эстрада җырчылары түгел, менә аларны сырыйлар, алар башкарган халык җырлары безнең үзебезнең татарларыбызга барып җиткән. Мин Илһам абый белән Әлфия апаны сәясәтче түгелләр дип әйтә алмыйм. Чөнки телебезне бүгенге көнгә кадәр яшәткәннәр икән, алар бик зур эш эшләгәннәр вакытында. Бүгенге көндә дә шулай ук артистлар без нинди генә төбәкләрдә чыгыш ясамыйбыз бит. Менә безнең үзебезнең концертларыбызда нинди генә милләт кешеләре килгәне юк. Менә минем үзебезнең концертка Вьетнамнарга кадәр килеп утырганнары бар. Урыслар, әйтмибез дә инде, башка милләтләр, бик күпләр. Хәтта соңыннан сәхнә артына сезне Анна Герман тавышын ашагансыз, без сезне ярата. Димәк, алар инде мине күптән беләләр. Менә шушылай итеп килеп, шушылай рәхмәтләр әйтәләр. Әле бит башка милләтләр дә безнең моңыбызга гашыйклар димәк. Димәк, артистлар олы бер зур сәясәтчеләр дип атала. Дип әйтергә кирәк. Берничектә әйтеп булмый безне читтә дип. Читтә дип. Бергә кайныйбыз. Сез Башкортстанның Чакмагыш районы Югары Аташ авылы кызы. Әтиегез сезгә васыят итеп калдырган туган нигезне ташламаска, үткәннәрне онытмаска дип, дөрес булса шулай бит. Менә әгәр дә менә шушы үткәннәр турында без тагын бер кат искә төшерсәк, туган нигез турында искә төшерсәк, сез нәрсәләрне искә алыр идегез? Нинди булды ул сезнең авылыгыз, аның үткәне сезне кызыксындырдымы? Беләсезме? Һәрбер кеше үзенең киндек каны тамган җирен онытмаска тиеш. Ул кем генә булса да, ул президент, ул депутат, ул министр, ул бит. Барыбыз да шунда кайтып егылабыз. Аңардан да һәр кемнең үз авылыннан да матур җир юк. Андагы су да тәмле, бит. Хәтта менә
ұзақ еллар шетке кетіп яшәгән кешеләр кайтып бит сагынып җиргә ятып елаган кешеләрне күргәнем бар бит. Менә безне әти шулай итеп тәрбияләде. Балалар, без мәңгелек түгел. Biz қашанда булса бу дөньядан китәрбез, бакый дөньяга күчәрбез. Әмма ләкин, менә сез 5 бала, берегез дә нигезне сатарга ашыкмагыз, нигезне сатмагыз. Нигез ул менә бу йорттан чыгып киткән гаиләләргә дә, шул балаларга да бәхет теләп тора дип. Менә безнең чыннан да мин күп кенә гаиләләрне беләм, хәзер шундый теге мода китте бит инде. Әти-әнине озаталар, 40-ында укытып тормыйлар, 3-7-сен укытуга йортны салып, йорт бүлеш китә. 3 тиен акча өчен туганнар талашып, сугышып бетәләр, аралашмый башлыйлар. Менә мин бу әйберне аңламыйм. Менә безгә әти әйтеп калдырды шушы сүзне. Бәләкәй чактан шушындай тәрбия бирде. Мин бүтән туганнарга барысына да әйттем, йортны да белмибез. Безнең әти исән чакта әти әйтә торган, балалар, үзем исән чакта сез капканы тибеп ашыгыз. Менә мин булмаганда инде, бәлки әле бу капкадан кирелмәссез дә диде. Менә шуңа күрә әтинең әйткән сүзләре, мин әйтәм, капканы тибеп ашарлык үзебезнең нигезебез булсын, үзебезнең йортыбыз булсын дип. Шуңа күрә менә бүгенге көндә дә Аллага шөкер, авылда үзебезнең өебез, йортыбыз, нигезебез бар. Ул бөтенебезгә дә бәхет теләп тора. Без бит инде болашакта кем генә булырга хыялланмыйбыз микән? Шулай бит. Бер генә һөнәргә, бер генә профессиягә инде тукталып калмыйбыз, хыялланабыз. Әмма ләкин тормыш дәвамында ул үзгәрә дә, чөнки тормыш зилзиләләре әле biz bilmiybiz болашактан кайсы юлга, кайсы сукмакка алып кирип китәсендә. Әмма дә ләкин яшьлектә болашакта хыялланган һөнәрләрне үз иткән һәм шуның белән гомер иткән кешеләр дә бар. Сез шундыйларның берсе. Әлбәттә, сездә бер генә һөнәр белән хыялланмагансыздыр. Сез инде җырчы булырга да, биючы булырга да, табиб булырга да хыялланган кеше. Әмма биючы булып китү мөмкинлеге сезнең бит зурак булган, ялгышмасам. Әтиегез генә тотып калган булса кирәк, җибәрмичә. Элек бит авылларда теге талантлар эзләп йөриләр иде. Мин кечкенә булганмын, мин аны бик хәтерләп тә бетмим әле. Мине 4 яшьләр генә булган әле ул вакытта. Шул вакытта ук күз салганда. Мин инде теге бик теге гипки кешемен, әле дә мин Аллага шөкер. Субханалла. Менә килгәннәр шулай хореографический училищедан килгән булганнар инде. Балаларны җыеп йөргәннәр. Шулай безгә кергәннәр, бастырып караганнар инде. Минем тез артка ук китә икән, теге бастырып карыйлар. Абый, бирегез, без моны алып китәбез. Безнең бала бу, безнең кеше бу бик зур балерина булачак дип. Әти бирмәгән. Юк, үскәч барыр. Әле бирмим бер каяда, без аны булай да өф итеп кенә үстердек. Бирмим дип әти бирмәгән. Шуннан инде мин инде үзем белә башлагач, мин врач булам дидем. Менә табиба булам дип йөрдем инде. Әти миңа инде күзлекләр кидерәдер иде, монда колакка ниндидер шлангалар тагадыр. Минем кызым врач була дип гел кулына утыртып секретә. Мин инде шуны хәтерлим. Мин бәләкәй булганмын бит инде. Шуны хәтерлим. Бер мәлне күзлек әтинеке зур бит инде миндә. Күзлек төшеп китте. Әти мине шап итеп кенә куйды. Уф, Алла, күзлек төшеп китте. Күзлекнең линзасы идән ярыгыннан кирәк бит. Күзлек идәндә ята, теге оправасы. Линза төшеп китте ярыкка. Мине онытты әти. Күзлек. Шуннан, менә, беләсезме, мин шуннан хыялландым инде. Әгәр җырчы була алмасам, мин табибалыкка китәм дип. Шуннан минем күрше кызы инде бик якын дустым инде. Рәмзия, бүгенге көндә дә без аның белән бик катынык дусларбыз. Ул китте медицинскийга. Ул китте дә, кайтты да беренче атнан ук. Син, Зөлфия, шул җырчылыгыңа гына бар инде.
анда білесіңме, бірінші дәрісте бақаны стелге салдылар, ол әлі нинди бақалар, сен ерегің тұтып өлесің шунда дейді. Шуннан соң мен бармадым. Менә мен бүгінгі күнде де Аллаға шүкір, балаларымны, Жәуитне бір нинди де больницаларға йөргәнебез юк, барганыбыз юк. Һәр вакыт үзем керек икән укулымда калдым. Барбыр, күңелдә калган. Күңелдә калды. Жәуит әйтә, ул син врач булсаң бигрәк йырткыч булар иде. Бер кешене дә яррыйм, бердән курыкмыйсың ди. Шуңа күрә әйтәм бит, кайда гына эшләсәм дә җиренә җиткереп, тамашачыны, халыкны яратып, үземнең килгән клиентларымны яратып эшләр идем. Эстрада, сәхнә, яшьлекне яратады. Әйме? Әйе. Мин монда теге яшькә бәйләнәсем килми, бәйләнә дә алмыйм. Монда бәйләнергә сәбәп тә юк. Әйме, шулай да сез бу фикер белән килешәсезме? Һәм ни дәрәҗәдә? Монда физиологик яшь турында гына сүз бара микән? Әллә бу физиологик яшькә генә бәйлеме? Беләсезме? Сәхнәдән һәркем үзен үзе белеп аңлап китәдер ул. Шуннан да сәхнә яшьлекне ярата, сәхнә матурлыкны ярата. Әмма ләкин, әгәр дә инде син чыгып, синең залда тамашачың булмаса, ул вакытта инде исән булыгыз. Сезгә китергә уже рөхсәт дигәнне аңлата. Тамашачылар булганда сине яраталар икән әле Аллага шөкер эшләргә исәп бар әле. Ягъни аның күрсәткече залда. Тамашачы бар икән, димәк ул җырчыга ихтияҗ бар. Беләсезме, мин нәрсә әйтерем? Менә без Жәүит белән бердән-бер артисттыр. Татар эстрадасында администраторсыз эшләгән. Менә 35 ел без администраторсыз эшлибез. Итеп Жәүит афишаларны таратып чыга, кассага. Менә. Әгәр дә инде безнең кассадан 2 билет, 1 билет алына башлый икән, без инде ул вакытта мәҗбүр булабыз эстрададан китәргә. Әле Алла бирсә, әле җырланмаган әле безнең җырлар. Сәхнә турында, тамашачы турында сүз чыккан икән. Менә сәхнә культурасы дигән сүз бар бит, әйме? Сәхнә культурасы дигәндә инде мин күз алдыма китерәм җырчының тышкы кыяфәте, киеме, бизәнүе, аның хәрәкәте, аның сөйләм теле. Бу бит инде җырчы өчен генә түгел, тамашачы өчен дә иң мөһим факторларның берсе. Оннан әйтәләр бит безнең халыкта кунакны киеменә карап каршы алалар. Майшүлмәгә тышыннан билгеле акылына карап заталар. Ә менә артистны, җырчыны, тамашачы нәрсәгә карап каршы ала һәм нәрсәгә карап зата? Әлбәттә, тамашачыда нәкъ шулай. Әйтәләр, театр гардеробтан башлана дип. Шушылай иттереп, тамашачы артистны кул чабып каршы ала, артист ничек килеп чыга. Ду килеп кул чаба башлана, әле бит ул җырламаганда. Ул җырлый алмас. Әмма ләкин ул үзен ничек чыгышы белән тамашачы аны каршы ала. Һәм инде узатта талантына карап, ничек аның җырлавы, ничек чыгыш ясавы, менә алар барсы да шуннан килә. Бер-берсенә бәйләнгән. Дөрес булса, Илһам Шакиров моң таш калада түгел, матур табигатьле авылда барлыкка килә дигән. Менә сезне авылыгызда, туган җирегездә нәрсәләр, нинди күренешләр, нинди вакыйгалар дип әйтик, моңландыра торган иде? Сез Данил әфәнде оныттыгызмы әллә мине Башкортстаннан икәнне? Безнең бит табигать бит инде үзегез беләсез. Безнең Башкортстанда туып моңсыз булырга мөмкин түгел. Чөнки бездәге елгалар, бездәге урманнар, мин бит Агыйдел буенда үскән кыз. Yüzəginə bilməyim. Suğa yaxın җибәрмәделәр безне, батып үләр бу бала дип куркып. Шуннан да безнең авылның кызлары берсе дә yüzә белмәй. Менә безнең табигать
шундыйдыр инде ул. Менә үзеннән үзе шул кадәрле теге урманнарда җиләк җыеп, без бит табигать балалары. Әз генә җиләк үсә башласа, җиләк җыябыз бит, төрле үләннәр җыябыз. Яланнан кайтып кермидерик, урманнан кайтып кермидерик. Анары теге Күәш елгасы безнең бары без үскәндә шул кадәрле тирән иде. Шул Күәш елгасының теге ягына чыгып, яр буенда уйныйдырык. Менә уенчык югы бит без үскәндә. Курчакларны да үзебез ясап уйныйдырык. Әйме кагаздан курчак күлмәкләр тегеп, менә шушы яр буйларын чыгып бит. Кызыл балчыклар, анда ак балчыклар, шул балчыкларны краска итеп әйме, менә балконнар ясап, менә минем 2 этажлы өем була дип, менә шушлай хаялланып, менә шушлай үскәнгә, табигатьне яратканга дыр инде ул дип әйтәсем килә. Шулай да менә соравым, менә кешегә моң каян килә микән? Кемдер әйтә, моң ул тумыштан да була дип, әйме. Кемдер әйтергә мөмкин, моң ул тормыштан килә дип. Сезнеңчә, сез ничек уйлыйсыз? Мәсәлән, сезгә моң каян? Моң бит ул, моңсыз кеше булмыйдыр ул. Аны тыңлый белергә генә кирәк тә, аңлый белергә кирәктер. Безнең татар халкы моңлы халык дип әйтер идем мин. Татар, башкорт халкы моңлы халык. Менә ул моң каян килгән, ул беләсезме? Безнең бит инде ул фольклорны алсаң да, элек-электән үк менә безнең халык бит инде теге рәхәт яшәмәгән бит инде. Мә дип китереп бирүче булмаган бит. Шуңа күрә моң бит ул теге кайгы килгәндә адәм баласына кеше җырлап җибәрә, моңлана. Менә шул вакыттан аннан кире ана сөте белән дә моң бирелә бит инде. Ана сөте белән бирелгән диләр. Менә аннары ул аны тапшыра белү кирәк. Шундый моңлы кешеләр була бит. Моңның бит әле өстендә эшли дә белү кирәк. Ул аны үзендә генә җимеп калдырырга мөмкин. Шуңа күрә вакытында менә без сабан туйларда күрәбез үзешчәннәрнең ничек матур итеп җырлаганнарын. Әйтәләр, бу сыер савучы, бу менә мал караучы диләр. Шул кадәрле яхшы итеп җырлыйлар бит, киң диапазонлы халык җырларын башкара шаккатып торасың. Мин әйтәм, безнең бит эстрадада мондай җырны җырлаучы юк дип. Менә мин ничә ел инде хәзер дуслык моңында, Башкортстанда үтә торган дуслык моңында жюри булып утырдым. Бик озак еллар бит. 93 еллардан бирле. Менә анда Башкортстаннан һәм Татарстаннан жюрилар утыралар иде. Безнең татар эстрадасының артистлары, Башкортстан эстрадасы артистлары. Менә анда мәҗбүри, махсус репертуар. Башкорт халык җырын, бер татар халык җырын, башкорт халык җырын татар җырлый башкортча, башкорт җырлый татар халык җырын татарча, һәм профессионал башкорт композиторның һәм татар композиторның җырын җырларга. Обязательный программа инде ул шундай. Менә шунда киләләр үзешчәннәр дә бар анда, профессионаллар да. Үзешчәннәр, Баймак районнары Башкортстанның бит. Хайбулла районнары үзешчәннәр, сыер савучылар киләләр шунда җырлыйлар бит. Буранбайны кызлар җырлый, хәтта Буранбайны бит. Егетләр җырлый. Безнең профессионал артистларыбыз арасында Буранбайны җырлаучы артистлар юк дип әйтәм, бер Рөстәм Маликов. Конкурс турында сүз чыккан икән, әгәр дә без тарихка күз салсак, сезнең биографиядан 1993 ел халыкара татар җыры конкурсы, Зөфия Шакирова Гөлҗамалны башкарганнан соң залда утырган Илһам Шакиров әфәрин дип басып кул чапкан. Шулаймы? Ул басты да, аннан бөтен халык басты. Басып кул чапты. Әфәрин, прекрасно диде Илһам абыйның, менә шушлай итеп колын куеп тын алмыйчып карап басып торды ул. Шуннан соң инде ул вакытта, ул елны менә шушы Илһам абыйның әйтүе буенча шушы обязательный программа ир-егетләргә Карурман, хатын-кызларга Гөлҗамалны башкару кирәк иде.
Һәм мин анда ничә конкурсант булгандыр, мин инде аны хәтерләмим хәзер, бит хатын-кызлар арасында. Мин иң яхшы башкаручы булып чыктым Гөлҗамална. Һәм Гөлҗамал призыда булдым, лауреатта булдым мин анда. Миңа халык җырларын бузып башкару гына ошамый. Бу сезнең бер интервьюдан цитата. Мөгаен бүгенге эстрада турында сүз чыкканда, аңа бәя биргәндә сезнең әйтелгән сүзләрегездер. Бу эстрада, бүгенге татар эстрадасында менә шушы кимчилек дип әйтик инде моны. Шушы кимчилек кенә күренәме сезнең карашка, әллә бармы әле безнең анда? Беләсезме? Җитешсезлекләр. Беләсезме нәрсә? Бу гына түгел. Бу гына түгел. Менә шуннан да халык җырлары ул бит инде менә бик матур булайдай бит. Аны үзгәртергә кирәкми, әйме. Натураль дип әйтик, табигый. Аны хәзер аранжировкалар ясап, әллә ниләр кыландырып танып булмый. Бу нинди җыр икән дип утырасың. Ул бит халык җыры. Аны менә гармонга гына кушылып, матур иттереп җиренә җиткереп җырласаң да, бер нәрсә кирәкми. Тагы шунысын әйтәсем килә. Менә хәзерге яшьләр арасында бит ретро җыр җырлыйбыз дигән булып, ретро җырның бер нәрсәсен калдырмыйча җырлыйлар. Ну, әгәр ноты белән җырны өйрәнелмиләр икән, дөрес җырлаган җырчылар бар бит. Шулардан өйрәнсеннәр. Ул җырларның бит композиторлары бар. Композитор язган җырны үзгәртергә ярамый. Һәр вакытта ул язган ноталар яңгырарга тиеш. Алар бит инде җиренә җиткереп яза, ул Музафаровлар бит, син кайтмадыңны битерәләр. Менә эшем пошып утыра. Ул Рөстәм абыйлар, Яхиннар кайтсалар, шаккатырлар, үз җырларын үзләре танымаслар иде. Тагын бер фикерегез, хәзер худсоветлар җитми. Сез бит инде заманында бу сәнгать берлекләре, сәнгать советларының 7 иләгеннән узып үткән, яшәгән җырчылар. Бу нәрсә, бу шул чорны сагынумы? Әллә инде бүгенге көндәге менә шушы сез әйткән кимчилекләрне күреп, бу худсоветлар бу кимчилекләрне һич югы бетерер иде дигән бер өмет белән әйтелгән сүзләрме? Беләсезме, хәзер бит инде кемнең акчасы бар шул җырчы? Аннары менә бу телевидениеның күп булуы да инде хәзер җайланды. Без чыккан вакытта бит телевидениедә бер җомга көн кич белән дигән тапшыру бар иде. Әдәби музыкаль тапшыру иде ул. Анда инде ләгү ой-ой-ой, елга бер ләгәләсең мәле юкмы? Анда да бер җыр белән генә инде ул. Хәзер инде мөмкинлекләр зур. Хәзер мөмкинлекләр зур яшьләргә, әйтмим дә. Әмма ләкин бу худсовет бик кирәк. Бик кирәк. Менә безнең заманда менә минем фонд дигән әйбер бар бит, золотой фонд, алтын фонд. Радиога җыр яздырырга көн аласың. Ул әле айга 2 сәгать манда бирәләр сиңа, 1 сәгатьне бирә, шикләнгән вакыт улай бит. Һәм яздырасың. Ул җыр фондка үтәме, или аны сызып аталармы әле, ул билгеле түгел. Яздырасың бит. Һәм шунда Гөлшат апа Зәйнәшева утырадыр шагыйрьләр арасында, Хайдар Бигишев, Зилә Пасынга, Тулина, Рафаил абый, Ильясов бит, бик күп, Ринат Еникеевлар, бик күп кешеләр утыралар иде. Һәм инде менә Яшел Ширәм дигән бер җыр яздырдым. Мин Казанга килүгә, мин бер вакытта да кеше җыры җырламадым. Мин һәр вакыт үз репертуарымны булдырдым, яңа җыр башкардым. Һәм Яшел Ширәм бу Гөлшат апа Зәйнәшева сүзләренә безнең филармониядә худсовет худрук бар бит инде Илгиз Мазитов. Менә шушы Илгиз Мазитовның язган җыры бу. Яшь җырчы буларак менә синең тавышыңа килә дип Яшел Ширәмне бирде. Бардым яздырырга, яздырдым һәм миңа өйгә хат килә. Гөлшат ападан. Зәйнәшева Гөлшат ападан өйгә хат. Сеңелем, бу миңа конвертка салган җырның текстын. Сеңелем, ник сүзләренә карап җырламадың? Анда мин бер сүзнең урынын алыштырган идем. Җырларга җайсыз. Шагыйрә кеше бит инде аны яза, җырчы кеше аны үзе генә белә.
Ник менә булай итеп, шуның өчен Гөлшат апа минем ул җырны үткәртмәгән. Мин синең бу җырыңны үткәртмәм, җырның сүзләрен дөрес итеп куеп яза әле дигән. Хәзер каршы килеп булмый бит, яңадан көн алам барып, яңадан шушы җырны яздырдым. Тагы бит яңгылыш бер сүзне ничектер әйткәнмен, ярамаган. 3 тапкыр шушы җырны яздырттырды кире. Шуннан соң гына фондка үтте. Ул вакытта ул җырның популяр булуы Яшел Ширемнең. Шундый халык яратты ул җырны. Кая барсаң да Яшел Ширем диләр. Менә димәк, таләпләр шул кадәрле көчле иде, кирәк тә. Яшь җырчы өчен, үсәр өчен бик кирәк. Сезнең бит заманында Казан дәүләт консерваториясында укуыгызны дәвам итеп, әйтергә кирәк, югарырак баскычта тора торган җырчы булу мөмкинлеге дә булган. Ягъни, мәсәлән, опера җырчысы. Мөмкинлеге генә түгел инде, ул минем үземнең зур теләгем, зур хыялым иде. Хыял булгач, ул ни өчен тормыш кашмый калды, менә Җәүит Шакиров гаепле. Барысына да. Барысына да Җәүит Шакиров гаепле. Менә әгәр дә гаиләң... Сез беренче гаиләне сайладыгыз, алайса? Беренче мин гаиләне сайладым. Гаиләмне сайладым. Мин Җәүиткә юл бирдем һәр вакытта. Мин аны эшләргә буладыр. Ул вакытта инде безнең гаилә таркаладыр. Мин бит инде Уфада сәнгать училищесында укыдым башта 4 ел. Академический пение белән бит инде. Аннан соң училищены бетерү белән мин институтка кергән идем. Институтның 2нче курсыннан мин инде Җәүиткә кияүгә чыккач, Казанга күчәргә туры килде. Мин аны инде ташлап китмидем, без шулай сөйләштек, Җәүитне Казанга чакырдылар да эшкә. Җәүит инде мин өйләнмичә китмим диде. Мин шулай ук аңарга куйдым условияны. Мин укуны бетерәм Уфада, аннары Казанга барам дидем. Ярар дип ризалашып китте. Казанга күчеп киткәне миңа көн сайын битәр. Мин кайтам. Кем инде мин әйтәм, Сөмбикәләр Казаннан кайта, Муса Җәлилләр, Тукайлар, без бит аны китапта гына укыган, китапта гына күргән, кайтма димен. Юк, кайтам син килмәсәң. Миңа инде ташлап китәргә туры килде ноябрь айында. Уку башы бит инде укыгана. Ул вакытта күчеп тә булмады консерваторияга, ташландым да киттем, уйланып тору юк бит инде бу кайтмасын дип. Тормыш, гаилә таркалмасын дип. Баланы тапкач инде мин яңадан укырга кирдем консерваторияга. Әзерләнеп, үзлегемнән беркемне белмим бит инде. Яңадан 1нче курска укырга кирдем. Риза булды үзе. Бала җитәкләп консерваторияга укырга йөрдем. Аның репетициялары, ул вакытта театральный училищены да укыйдыр, институт культуры да укыйдыр, театрда актер булып та эшләй. Шуңа күрә ул да бик тыгын. Ул мине инде бала җитәкләп Дом офицеров кырында каршы аладыр, трамвайдан төшәдер. Мин аны баланы алып кайтып китәдер яңадан. Менә шулай итеп 1 ел түзде, 1 ел укыдым. Аннары инде Зөләйха апа да әйтте, балам, тавышың куелган, укытышың бик яхшы булган. Әгәр опера җырчысы гына буласың килмәсә, әллә филармонияга барып карыйсыңмы? Гаиләгез бик матур таркаласыз бит дип. Шулай итеп мин барып карадым прослушиваниега, филармония мине алдылар. Шуна минем ирем дә бар, мин әйтәм. Үзем генә түгел. Әйе, шуна Җәүиткә әйттем, Җәүитне дә алдылар. Шулай итеп без бер бригада төзеп. Сезнең эстрада тормышы, эстрада язмышы шуннан башланып китә. Әмма ләкин мин барыбер эшемне кырып йөрде бит, инде укуны ташлам. Читтән торып мин яңадан укып бетердем, Уфага барып яңадан укыдым. Сезнең өчен сәхнә нәрсә ул дигән сорауга яшәргә көч бирүче дип җавап биргән булгансыз. Әңгәмә башында инде сез искә алганыгыз бит. Сәхнәгә менә инде чыга алмаслык хәлдә дә килеп җитеп, сәхнәгә чыгадыр дип. Менә көч бирә сезгә сәхнә, бит тамашачы да үз чиратында концертка көч, дәрман алырга дип килә. Менә монда нинди баланс ишек сакларга моны?
Менә беләсезме? Сез көч алып китәсезме? Без бергә кирип китәбез бугай тамашачы белән бергә. Менә шушындый бер түгәрәк барлыкка килә дә әйләнеп тик кирибез. Аларга да рәхәт, миңа да рәхәт. Шундый рәхәтлек алып, шушылай итеп теге взаимный килеп чыга безнең. Менә шуннан да менә шушы кул чабулар, җылы алкышлар, менә шушылай халык белән аралашу безне яшәтә. Бер-береңә энергия алышу. Була бит менә шундый кай вакытлар, кайбер артистлар менә кайбер концертлардан соң инде ничектер сыгылган халәттә чыгалар, арып, энергияны биреп бетердем, энергиям бетте дип чыгучылар да була. Була ул, андый хәлләр була ул. Беләсезме, хәтта менә без бит инде көнендә Уфага барабыз, концерт коябыз да кайтып та китәбез. Андый теге җиңеллек, рәхәт. Була шундый вакыт әйбит. Шундый дәртләнеп сәхнәгә чыгасың да, атлап булмый. Аяк-аякка бәйләнә. Әйтәм, кемдер бар монда? Шундый хәлләр була. Хәтта менә тимер кайыш, менә шундый зур тимер кайышның теге бляшкасы әйбит. Шул шартлап ярыла. Шул изилеп китә сәхнәгә төшә. Минеке генә түгел, миннән соң чыгып җәүитнеке шушылай изелгәне бар хәтта. Менә шундый кешеләр утыра. Аңлата алмаслык. Андый кеше алга килеп утыра бит ул. Менә килеп утыра ул бит белә. Шукындырам мин бу кешене хәзер дип утыра инде улай бит. Менә үзен-үзе белә ул андый кеше. Менә шундый чакларда була. Бар. Ягъни ул инде үзенең көчен кабат бер сынап карарга килә торгандыр бәлки. Күбесенчә менә дәртләнеп ышып. Менә әле чыгабыз, теге инде концерт бетә, концерт тамамлана, инде чишенәбез, җыенабыз әйбит. Җырлыйсың һаман, туктап булмый. Менә һаман җырлыйсың, әйбер. Шул җырны җырлыйсың һаман энергия. Машинага утырасың, менә һаман да дәртләнеп ышып кайтасың менә. Сез Зуфия ханым җырчы гына түгел, сез бит әле көйләр дә язасыз. Ялгышмасам, 3 дистәдән артык инде сезнең җырыгыз бар. 3 дистә генә түгел. 30 гына түгел. Димәк, әле мин укыган мәкалә ансы инде элегрәк чыккан булган күрәсең. Менә бу сәләт дип әйтә. Китабым чыкты бит инде ноталар белән. Менә бу сәләтегез сезнең кайчан барлыкка килде, ничек ачылды ул? Бу беләсезме, менә мәктәпне бетереп, укырга кергәч, 1нче курска, училищега. Без бит инде авыл баласы, музыкаль белемсез бит инде, бит белем юк. Беренче шул сольфеджио, мустиори бит инде була. Менә шул беренче дәрестә бик яхшы укытучы укытты безне. Резида Оразбахтина дигән. Резида апа дип әйтәм инде, Резида апа. Безгә шундый берәр җыр язып килегез әле. Җыр көй диде инде, көй диде. Теге 3 нотадан 4 нотадан торган гына сорады инде улаймы. Безнең общежитие тулайтырак шундый яхшы иде Уфада. Һәр бер бүлмәдә фортепиано торадыр. Без бит инде теге авыл баласы өйрәнәбез инде тиз генә инде. Фортепиано керәдер бит инде общий фано безгә инде. Безгә кызык бит инде. Китмибез дә фортепиано кырыннан. Өйрәнергә кирәк теге настырнық, үжетлік болған енді ауыл баласының. Міне, мен отырдым да, мен шиғырлар яратадырым, бала бақыттанып. Менім Аңғамбат Набаевны оқойдырым енді мен әр бақыт. Аңғамбат Набаевның китабы тұра. Аштым да, Ромашкалар деген шиғыры ашылды, китапны ашып та бітірілім шолай. Қойдым да, шол қадәрлі шады бұл шиғыр мене. Шуннан мен мұңа күй яздым. Hem notaga saldım şunu. Notaga saldım da deriskap bardым. Şundan tegene jünnep onu bilmeyim bitinde tege bir kol bilengine oynap görsettim indi. Bu bit jırdı. Bu bit ki tügül bu jır. Bu bit jır bulgan. Молодец dedi. Emin uyaldım indi. Sen bit kompozitör bulaşaksın dey. Yok, men jırçı bulam, men kompozitör bulmayım deymen. Men biteydi jırçılık kavukırga kele. Uyaldım indi şolay degeşin. Kişiге etmegiz yarama deymen indi şunday tege. Men ana, bilesizmi, 17 yaşlık şakta yazdım bitinde. Eytmedim bir kimge, men ol jırını jırlap birdim. Şundan eytmedim.
Яғни сіз концертларда аның күй авторын айтмадыңыз, үзігіз екен. Яшірдім инде. Шуннан соң минем 2005 елны апам үліп кетті. Апа өлгеш мен депрессияға берілдім. 49 яшында кетіп барды. Шундай ауыр ел болды инде ол менің ұлымның 11-ші классыны бітіре тұрған шағы ұлы ұлымның. Апам өлді бетінде ярты ел, мен сөйлешмәдім бір кімлі, мен хатта Жәуіт білен сөйлешмәдім. Жәуіт келіп отырадыр иқырыма, прямо жылап сұрай, нәрсе болды, мен өзіме юмылдым да қойдым. Шунан отырдым да фортепиано артына шулай Флария Терегулова деген шағира бар енді бик яқын достыбыз. Флария апаның шиғырлар китабын шулай оғаштым. Ашқаным «Ех, яшесі келе» деген шиғыр ашылды. Менә шуннан соң яңадан жырлар яза башладым. Китте. Һәм мин яңадан жырлый башладым, аралаша башладым кеше белән. Менә шулай итеп жырлар яза башладым. Димәк, сез теге ромашкалар дигән җырымны да яңадан уялмыйча аны да бите башта Зөлфия юк, Арслан Шакир, үземнең кыз фамилиям Арсланова иде. Арслан Шакир дигән бер ни тапты. Тәхәллүс ясаган. Үземнеке дип әйттермәдем әле. Аннан соң гына инде, менә 5 елдан соң гына инде бәхетле картлык, җит самавар җырларын җырлый башлагач, әйтә башладык инде. Җәүит әйттерде инде аны. Мин теге ярар инде дип ниткән идем. Димәк, сезнең дуэтта репертуарга, җырларга кытлык юк. Юк, Аллага шөкер. Җәүит Шакиров әле үзе шигырьләр яза, сез көйләрен язасыз. Димәк, кемгәдер барып, композиторлардан, шагыйрьләрдән безгә шундай яңа җыр булмас микән дип, андый изләнүләр юкмы, әллә бармы? Барбер бит инде. Сез моңа гына тукталып калмыйсыз бит. Үзегезнең репертуарга гына. Безгә бит шагыйрьләр, композиторлар үзләре шалтыраталар. Хәзер бит җайлы WhatsApp-ка гына җибәрәләр. Юк, мин теге үземнең җырымны гына җырлаячакмын дигән әйбер юк. Зифа Нагаева белән бик тыгыз элемтәдәбез. Ризван Хакимовның менә иң беренче җырларын мин башкаручы. Ризван Хакимовның. Һәм бик күп композиторлар, бик күп шагыйрьләр белән аралашабыз. Бүгенге көндә дә бик дуспыз барсы белән дә, Аллага шөкер. Андый минем әйткән сүзем юк, минем үземнең җырларымны гына җырлыйм. Яшьләр җырласыннар, менә җырларымны яраталар икән. Мин андый саран, андый жмот кеше түгел. Зифия ханым, сәхнә кешесенең популярлыгы ул бит инде күп факторларга бәйле. Бүгенге көндә әлбәттә үзен-үзе тамашачылар алдында кабат-кабат искәртеп, күрсәтеп торыр өчен мөмкинлекләр зур. Хәзер шулай бит инде. Ул булмасын социаль челтәрләре, ул булмасын интернет киңлекләрендә төрле формада күрсәтергә мөмкин, үзеңне искәртеп торырга мөмкин. Менә шул элементларның дип әйтик инде факторларның берсе инде ул пародия. Әлбәттә, пародистлар, пародисталары теләсә кемгә, теләсә ничек пародия ясамыйлар. Аның өчен ничектер ул кешенең, ул артистның, ул шәхеснең харизмасы дип әйтик, үзенчәлеге булырга тиеш. Әлбәттә. Менә сезгә пародия ясыйлар. Без инде моны беләбез. Зөлфия Шакировага пародия сезгә ошыймы? Ошый миңа аны тамашачылар үпкәлиләр икән. Кая барсак та миңа аны әйтәләр. Менә сез үзегез ничек карыйсыз? Бигрәк инде менә фәләне шулай иткән була, бигрәк сез бит инде андый түгел, инде без сезне якынлар. Аңа үртәләләр икән тамашачылар. Юк, дөрес аңласыннар. Ул бит бөтен кешегә дә ясап бетермиләр. Бик оста ясаганнары бар. Менә Даниш Сабиров ир кеше булса да бит, менә мин аңа үзем шаккатам. Ни генә кыланмыйм, нәрсә генә эшләмим, мин тәгәрәп көләм. Хәтта аның концертына барабыз, ул безне чакыра концертка. Без белми барабыз, бәлки теге кеше белеп баралар дип. Белми барабыз. Шунда да бер нәрсә күрсәтеп, мин инде кеше барлыгында антып, тәгәрәп көләм. Бүтән кеше безгә карап утыралар. Ягъни бу артистның эше, аларның эше, аларга азык, үз чиратында ул артистка аның гомерен узайта, аның популярлыгын арттыра. Әлбәттә, пародия үзенә бер жанр.
аны бит әле бөтен кеше башкара алмый. Демәк, мине сайлаган икән, рәхмәт кенә әйтергә кирәк. Сез инде бу хакта әңгәмә барышында бер искәртеп алдыгыз. Миндә яшәгән 2 кеше дип, миндә яшәгән 2 кеше бер-берсен тарткалый дип. Менә бу хәл сездә еш буламы һәм ни өчен бу сездә 2 кеше тарткалаша? Менә мин бигрәк, мин Җәүиткә әйтәм инде, Алла ярдәм бирсен минем белән син яшәгәнгә димен. Мин бит шундый кеше менәме. Менә киенеп бетәм. Инде чыгып барабыз инде ишектән. Көзгегә карыйм да бер. Юк, Җәүит. Мин моны кимим. Җәүит, үләм инде мин синең белән. Ярый әле ул сабыр. Ул чыгып китә, эндәшсә мин бармыйм гына дия торган гадәтем бар. Чыгып икенчене киеп, яңадан чыгып китәргә мөмкин. Менә шундыймын. Нәрсә эшләсәм дә бит. Иҗатта менә бу 2 кеше тарткалашамы иҗатта? Шулай ук. Иҗатта да шулаймын. Менә иҗатта да шулаймын. Менә теге солянка концертлары була бит. Менә ул солянка концертларында анда бит 1-2 җыр җырларга кушалар инде. Ул вакытта инде мин вообще инде нәрсә җырлыйм икән? Кайсы җырымны җырлыйм икән? Эштән берне әйтә, Җәүит берне әйтә. Шуңа күрә миңа бик кыен менә. Эшемдә 2 кеше һәрвакыт эзгәли үземне. Әмма ләкин узак уйлаганнан соң барыбер дә мин ноктаны куя беләм. Нокта дигәннән безнең тапшыруга да инде менә нокта куярга вакыт җитте. Әмма дә ләкин бу нокта безнең тапшыруга, сезнең иҗатка, сезнең тормышка күп нокталар тезелеп торсын һәм һәр вакытта иҗади уңышларыгыз тамашачыларны да, сезнең күңелне дә җылтып яшәсен. Рәхмәт сезгә. Амин. Үзегезгә рәхмәт тапшыруга чакырганыгыз өчен. Тамашачыларыбыз белән әле озак еллар күрешергә язсын.